Каюм Насыриның туган җирен популярлаштыру, аның әсәрләрен популярлаштыру нигезендә без республика конкурсы оештырдык балалар арасында 10-12 яшь һәм 12-дән 15 яшькә кадәр. Конкурска барлыгы республиканың бүтән районнарыннан 230-дан артык эш килде һәм әле килүен дәвам итә, чөнки почта бик начар йөри бараларда. Шуңа күрә Эдгар Александрович белән менә шушы эшләрне карап чыгарга дип бирегә килдек. Насыри музейында Казанда, анда халык рәссамы Рушан Шамсуддинов белән без бу картиналарны карадык, бәяләр бирдек. Һәм менә бүген без инде Эдгар Александрович Филиппов белән шушы әйберләрне, шушы эшләргә, иҗади эшләргә бәя бирергә телибез. Без үскәндә үскән идек, бакча таллары кебек, үсеп җиткәч таралыштык кош балалары кебек. Җырлашыйк әле дуслар, барыбыз бергә чакта, озакламый таралырбыз төрле якка. Без үскәндә үскән идек, бакча таллары кебек, үсеп җиткәч